Керпе. Керпе башка җәнлекләрдән бөтен тәнен каплаган энәләре белән аерылып тора. Ул энәләр аңа нәрсәгә кирәк соң? Аркасында алмалар, гөмбәләр йөртер өчен, дип җавап бирергә ашыкма. Керпе алма да, гөмбә дә ашамый. Ул йырткыч хайван. Бөҗәкләр, вак кимерүчеләр, кәлтәләр, кош йомыркалары белән туклана. Энәләре аңа башка хайваннардан саклану өчен кирәк. Үзенә куркыныч янаганда, керпе юмарланып, энәле шарчык формасына керә. Башында энәләре эченә яшерә. Зур керпенең 16 меңгә якын энәсе бар. Һәр энәнең озынлыгы 2-3 сантиметр, киңлеге 1 миллиметр. Яңа туган керпе балаларының энәләре булмый. Алар берничә сәгатьтән генә чыга. Бераздан ул энәләр катылана һәм учлая. Шулай итеп, нәни керпе дә дошманнарыннан саклана ала. Видео сиңа ошадымы? Лайк куй һәм безнең каналга языл.